Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Менә siz minнән сорыйсыз, тагын нинди биткә, нинди маскалар ясыйсыз дип. Минем тагын бик яхшы бер рецептым бар. Мин аны инде күптәннән ясыйм һәм бик яратам. Чөнки битнең тиресе ул шундый майлы, йомшак булып тора. Миңа бик ошый. Мин моны сезгә, менә анда нәрсә кирәк? Сливки. 34%-ны алам мин, жирностьна коньяк, бал, йомырка сарысы һәм лимон сагы. Бөтенесен бергә бутыймда ул шундый состав була һәм мин аны холодильникта саклыйм. Кич белән йоклар алдыннан битеңә маска муеннарыңа сөртәсең дә, 20 минут тотасың да, ватный диск белән җылы кайнарырак су белән сөртеп кенә аласың. Җумыйсың һәм шул килеш йокларга ятасың. Иртән торганда ялт итеп матур булып, яшь булып торасың. Сәламәт булыр. Yaşın bilmegen yaştaşlar sinyali bik yaş diler. Yaşın bilgen yaştaşlar müksin şundu yaş diler. Yaşnap turgan yaşlık derden faydan alasın diler. Kayşan karama şiversin bizge sürünek diler. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Менә шушы масканы менә шулай банкага гына салып куям да, кич белән йоклар алдыннан битемә сөртеп, 20 муеннарыма сөртеп, 20 минут масканы шушылай кипкәннән соң, ул битнең тиресен шул хәтле йомшарта, майлый. Һәм ватный диск белән генә мин аны күз кырларына да сөртәм. Ул күз кырлары тиресендә йомшарта, шундый матур, йомшак тирегә әйләнә, майлы. Аны моны ватный диск белән генә, кайнар су белән генә сөртеп кенә аласыз, битне юмыйсыз. Бер нинди крем сөртәсе юк. Ятасыз да йоклыйсыз. Иртән инде ялт итеп матур булып торасыз, күземә керде. Сәламәт булыгыз. Матур булыгыз.